Тапшыруны дәвам итеп, экраннар алдына хөрмәтле милләттәшебез Абузярова Равилә Шәүкәт кызын чакырып алам. Бүген ул үзенең 60 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Күркәм гомер бәйрәме белән ихластан аны Абузяровлар гаиләсе, улы Усман, килене Дания, оныклары Амина, Камила һәм Карим, Халимовлар гаиләсе, кызы Гүзәл, кияве Ришат, балалары Илнар, Римма һәм Рамил котлап иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Пенза өлкәсе Олы Труев авылында безнең газиз кешебез Шәүкәт бабабыз һәм Наилә әбиебез гаиләсендә 60 ел элек дөньяга аваз салган. Мәктәпне тәмамлап педагогия училищесында һөнәри белем ала һәм хезмәт юлын китапханәдә башлап җибәрә. 1981 елны үз мәхәббәтен әтиебез Абузяров Үмәр Мәин улын очратып матур гаилә коралар. Һәм менә 28 мартта аларның бергә гомер кичерүләренә дә 40 ел тулды. Яшь гаилә Ульяновск өлкәсенең Нагорный бистәсенә күчеп китә һәм шушында бүгенге көнгә кадәр Аллага шөкер матур гомер кичерәләр. Татулыкта без 2 балалары тудык. Әниебез гомер барышында балалар бакчасында тәрбияче булып та эшләде. Аннары сәүдә тармагында да хезмәт итте. Яраткан әнкәебез, рөхсәт ит сине матур бәйрәмең белән ихластан котларга. Бу безнең дә бәйрәм. Чөнки син җир шарында безнең өчен иң олуг, иң кадерле зат. Ялгыш сине рәнҗеткән булсак, бүген гафу үтенәбез. Сине бик яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Фәрештәләр җаным икән синдә. Бик пак, ару синең күңелең. Шуңадырла җыр, моң булып уза әкрен генә синең гомерең. Әникәем, рәхмәт җылы назың биреп, безне иркәләп сөйгәнгә. Иң татлы җимешем син диеп, нык кышып бер үбеп киткәнгә. Гомердә дә әнкәй онытмабыз, безгә кылган изгелегеңне. Кайтарырбыз мең яхшылык белән сиңа әнкәй игелегеңне. Бәхетле бул туган көндә генә түгел, алгы көннәрдә дә. Синдәй матур кеше туа җиргә, бары тик бер бик күп меңнәргә. Әтиебез, әниебез, безнең тормышта иң изге, иң кадерле сүзләр белән әйтеп бетергесез кирәкле олы кешеләребез. Безнең бүген рәхмәтнең иң олысын, иң ихласын аларга җиткерәсебез килә. Җан биргән әниебез, яшәү биргән әтиебез, рәхмәт сезгә барысы өчен. Гомеребез, бала чагыбыз, яшьлегебез, белемебез, өз башыбыз, борчусыз яшәешебез, бүгенге көнебез өчен рәхмәт сезгә. Рубин туегыз котлы булсын. Раббым, алар бер-берсен алтын һәм бриллиант туйлар белән алмаштырсын. Безнең бәхеткә озын-озак яшәсәгез иде. Җирдә яшәү сынау бит ул диләр. Авырлыкны бергә җиңдегез. Тормыш сукмагыннан бергә атлап, Рубин туегызга җиттегез. Ходай биргән олы бүләк бит ул, тигезлектә гомер итүләр. Язмыш салган урау юллардан иңне иңгә терәп үтүләр. Тормыш йөген бергәләшеп тарту ямьләндерә яшәү мәгънәсен. Шатлыклар да, әрнеп елаулар да бергә кичерелгән һәммәсе. Кем сокланмас сезгә карап бүген? Сөбханаллаһ күзләр тимәсен. Ходай сезгә үзе ярдәм иткән, сайлаганда тормыш иптәшен. Тагын бик күп еллар тигезлектә матур парлар булып яшәгез. Сәламәтлек, ныклы юлдаш булсын. Балкып торсын тормыш чәчкәгез. Насып булса бала оныкларның игелеген сезгә күрергә. Һәм безгә дә Ходай язсын иде бриллиант туегызга килергә. Хөрмәтле Равилә Шәүкәтовна, матур гомер бәйрәмегез мөбарәк булсын. Алдагы җырны бүләк буларак кабул итеп алыгыз. Гомерләр, узсада күпме гомерләр, югалмаган кадерләр, кура җиләкле урманнарын, исеңдә күңелеңдә, бер атлы хәтирәләр, яңаралар күңелдә. Теләкләреңнең матурларын, атап сиңа юлыбыз, олы
motorların atap sina yolibız Ulu hürmet hisse bilen Aniyim seni zorlaybız Balaların, ınıkların, tuğanların yanında yaşa şatlığa kümelip Tağında feriştege tüm güzel zat bizning için gururlu sıklandıra barımızı sinde bulgan sabırlar Dileklerinin motorların atap sina yolibız Ulu hürmet hisse bilen Aniyim seni zorlaybız Dileklerinin motorların atap sina yolibız Ulu hürmet hisse bilen Aniyim seni zorlaybız Kişilikli, ungan bulgan, diktadirli Sen bizga parlı jırlı ömürlerde Jitchi aniyim sen yüzge Jubileyim mana bugün Uzgan ko'pmi ömürler Uzada ko'pmi ömürler